Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, исәнмесез? Шәһәрнең мәшгульлек үзәге Россия эше кадрлар үзәгендә ремонт узды. Башкарылган эшләргә шәһәр мэры Наил Магдиев бәя бирде. Тулырак бу хакта Лилия Гатина сюжетында. 45 белән 17 комплекс арасында урнашкан парковканы ябарга җыеналар. Шәһәрдәшләр машиналарына кайда куярга дип борчыла. Колизей бинасын реконструкцияләү дәвам итә. Дәүләт думасы депутаты Әлфия Кагогина төзелеш эшләренең барышы белән танышты. Яршалыда Россия эше дип аталган кадрлар үзәге ачылды. Ул шәһәрнең мәшгульлек үзәгендә урнашкан. Нәкъ менә мәшгульлек үзәге хезмәте биржасын модернизацияләү федераль проектында катнаша. Мондый үзәкләр илнең 16 төбәгендә булачак. Халыкны эш белән тәэмин итү үзәге нинди үзгәрешләр кичерде? Тулырак алдагы сюжетта. Халыкны эш белән тәэмин итү үзәге зур үзгәрешләр кичерде. Оешманың исеме генә түгел, интерьеры да яңарды. Бинада эчке һәм тышкы төзекләндерү эшләре башкарылган, кабинетлар яңартылган, заманча җиһазлар урнаштырылган, балалар зонасы барлыкка килгән. Элеккеге белән чагыштырганда бик матур, бик әйбәт ремонт эшләделәр. Мин просто хотела дополнительно вакансиялар карарга, миңа бик зур булыштылар. Хәзер тоже bir мероприятие булачак, шуның буенча кызыксынып барам. Мәшгульлек үзәгендә эш тәкъдим итүче 2 вакилнең бизнес проекты тормышка ашырыла. Берсе инвестиция проекты, икенчесе кече предприятие булдыру дип атала. Бирдә эшмәкәрләр белгечләрдән кирәкле мәгълүмат ала. Бүгенге көндә кадрлар үзәгендә 4200 вакансия тәкъдим ителә. Эшсезләр сыйфатында 1224 кеше исәпләнә. Яршалыда эшсезлек дәрәҗәсе Татарстанның башка моно шәһәрләре белән чагыштырганда иң түбәнне санала. Ул 0,4% тәшкил итә. Ежегодно численность предприятий, организаций, учреждений, регистрируемых в городе Набережные Челны, по данным Федеральной налоговой службы, увеличивается. Никакого оттока бизнеса из города нет. Это приток бизнеса. Количество малых предприятий увеличивается. Милли проект кысаларында кадрлар үзәгендә 39 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Мондый үзәкләрне илнең 16 төбәгендә ачу планлаштырыла. Лилия Гатина, Ленар Солтанов, Яңалыклар. Машиналарны кайда куярга шәһәрдәшләр бу сорауны ешрак бирә башлады. Безнең телекомпанияның кайнар элемтәсенә 45 белән 17 комплекс арасында урнашкан парковканы ябарга җыеналар дигән хәбәр килде. Тирә-як ишек алларына машина кую мөмкин дә түгел ди шәһәрдәшләр. Урынга безнең иҗат төркеме чыкты. Альберт Билалов бу районда инде берничә ел яши. Кич белән корыч атын түләүле машина кую урынында калдыра. Ират әйтүенчә, алай куркынычсызрак. Вакыт сарыф итеп буш урын эзләргә дә кирәкми. Стоянка ябылган очракта машинаны ишек алдында калдырырга туры киләчәк. Башка вариантлар юк ди шәһәрдәшебез. Ставил пару раз во дворе, и был момент, что машину зацепили. Думал машину ставить где-нибудь на другой стоянке. Но, скорее всего, придется здесь и на свой страх и риск. Во дворе получается, да? Шәһәрдәшләр парковка арендасын вакытында түләп бара, ни өчен машина кую урынын ябарга телиләр, аңлашылмый диялар. Бу хакта түгел мәгълүматны аларга беркем дә бирми. Машиналарны ишек алларында калдыру уңайсыз. Юллар һәм тротуарларда урын юк, үтүе кыен. Автостоянка 30 ел эшләп килә. 180 машина хуҗасына хезмәт күрсәтә. Жил тут рядом, постоянно ставил здесь машину. Сейчас вот не знаю, что будет, постоянно вот бывало. Лень было сюда заезжать, оставлял во дворе, там всякая шпана бывала, фару сломает, еще что-то. Машина кую урыны 2014 елдан шәхси эшмәкәрнеке исәпләнә дип аңлатты безгә шәһәр башкарма комитетының мәгълүмат сәясәте һәм җәмәгатьчелек белән элемтә идарәсе башлыгы Рима Мөхәммәтҗанова. Социаль челтәрләрдә бу уңайдан аның җавабы да урнаштырылган. Әйтүенчә, шәһәр хакимияте парковкаларны төзү, ябу белән дә шөгыльләнми. Шунсын да билгеләп үтү кирәк. Машина кую урынының күбесе хәзер буш. Ире шәһәрләрдә шул исәптән Чаллыда да парковка мәсьәләсе актуаль булып кала бирә. Шуңа күрә машина сатып алганда аның хуҗасы автомобилен төнгә куя калдырасы турында уйларга тиеш ди. Автомобиль хуҗаларын исә борчылмаска чакыралар. Машина кую урынын ябу турында әлегә төгәл мәгълүмат юк. Шәһәрдәшләр үз машиналарын элеккегечә үк үз урында калдыра ала. Эльвина Андрова, Диана Малярова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса, шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан хәбәрегезне калдырыгыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кирип проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз.
Колизей бинасын реконструкциялау дәвам итә. Биредә Татар дәүләт драма театры булачак. Элеккеге күңел ачу комплексын өлешчә сүткәннәр, хәзер объектта төзелеш эшләре бара. Элеккеге Колизей бинасы 1972 елда ук төзелгән. Ул чакта анда төзүче мәдәният йорты урнашкан була. 2008 елда бинаны үзгәртеп күңел ачу комплексын ачалар. 6 елдан соң объект бушап кала һәм әлегәчә ташландык саналган. Быел җәй көне Колизейны реконструкциялау башланды. Дәүләт думасы депутаты Әлфия Когогина төзелеш эшләренең барышы белән танышты. Сколько человек на стройке сейчас? 200 человек? 200 человек. Достаточно, да? Круглые сутки работают. 20 смен работают. Реконструкция план буенча бара. Элегрәк подрядчы оешманың бүлеп бирелгән акчаларны рациональ кулланмавы, шулай ук графиктан калышуы турында хәбәр ителгән иде. Дәүләт думасы депутаты хәзер проблемалар юк дип ышандырды. Были вопросы неосвоения средств строителями, и мы об этом говорили, все это признавали. Я обещала, что в конце года мы посмотрим вместе с вами и убедимся в том, будут ли освоены средства. Ну, во всяком случае, те, кто отвечает здесь, в регионе, в Челнах за этот проект, гарантируют, что мы освоим все средства. Булачак театрда реквизит ясау һәм аларны саклауга 4 остаханә бүлеп биреләчәк. Хезмәткәрләр һәм килгән кунаклар өчен аерым буфет булачак. Тамашачылар залы 300 кешегә исәпләнгән. Моннан тыш репетициялар үткәрү залы да булачак. Бина каршында 88 автомобиль өчен парковка каралган. Әлеге проектны тормышка ашыру өчен мәдәният милли проекты кысаларында республика бюджетыннан 566 миллион сум акча бүлеп бирелде. Эльвина Андрова, Валерия Новожилова, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. Укучыларның кышкы каникуллары башлана. 25 декабрьдән 8 гыйнварга кадәр автоинспекторлар җәяүлеләр кичә урыннарында закон бузуларга, шулай ук балаларны машинада йөртү кагыйдәләрен үтәүгә аерым игътибар бирәчәк. Шәһәрдә кышкы каникуллар дигән оператив профилактик чара старт ала. ЮХД хезмәткәрләре шәһәрдәшләрне юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозучы балалар яныннан узмаска өнди. Машина йөртүчеләргә балалар учреждениеләре һәм уен мәйданчыклары янында узганда аеруча игътибарлы булырга кирәклеге турында кисәтә. Инспекторлар шулай ук ата-аналарга балаларының ялын контрольдә тотарга чакыра. За 11 месяцев 2019 года на дорогах города Набережные Челны зарегистрировано 83 дорожно-транспортных происшествий с участием детей и подростков в возрасте до 16 лет, в результате которых 81 юный участник дорожного движения получил травмы различной степени тяжести. В 53 ДТП дети были в качестве пешеходов, из которых 16 ДТП произошли на нерегулируемых пешеходных переходах. По сравнению с аналогичным периодом прошлого года, число дорожно-транспортных происшествий с участием несовершеннолетних сократилось на 12%. Бу сезгә ишарәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Камский коммерческий банк поздравляет с наступающим Новым годом. Специально к приближающимся праздникам Камский коммерческий банк подготовил предновогоднее снижение процентных ставок по ипотечным и потребительским кредитам, а также выгодные предложения по кредитованию бизнеса. Ознакомьтесь с условиями на сайте www.kamkombank.ru. Магазин «Стройфорум» поздравляет с Новым годом и объявляет новогоднюю распродажу. Только до конца года скидки 20% на мебель для ванной и 15% на пластиковые панели. «Стройфорум». 40 лет победы 90/2. Минеральная вода лечебно-оздоровительной местности Тарханская. Дар родного края. Тарханская. Единственная лечебно-оздоровительная местность Республики Татарстан.